Тапшыруның матур сәләмен Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 15 яшьлек матур туган көнен батыр егет Хайров Илназ Рамил улы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан Мәскәү шәһәреннән әтисе Рамил Ринатович, әнисе Розалия, сеңлесе Азалия кытлылар. 15 ел элек көтеп алынган балабыз, улыбыз Илназ тугач, безнең күңелләр күккә менде. Әйе, әйтеп бетергесез татлы хисләр биләп алган иде безне ул чак. Мартның 25-е, кичке сәгать 20 минут ким 11 иде. Бүген дә мин хәтерлим, Ульяновск шәһәрендә тәүге тапкыр кулыма алган мизгелләрне улым. Кичкенәдән үк син барысын да белергә теләп, кызыксынучан, акыллы, тәүфыйклы, шук һәм шаян бала булып үстең. Бүген бәйрәмең көнендә без нык синең яннарыңда булып, бергә шатланасыбыз килә. Мәскәүдә булсак та, күңелебез синең яныңда булабыз. Быел син инде 9-нчы сыйныфны тәмамлыйсың. Тоймадык та, зур егеткә әйләндек. Дөрес, бу эштә әбиеңнең дә өлеше зур. Чөнки без читкә китеп эшләп йөргән вакытта янәшәңдә ул булды. Һәм синең шундый акыллы бала булып үсүең аның тырышлыгының нәтиҗәсе. Рәхмәт әнкәй сиңа бик зур. Без синең алдыңда, киявең һәм мин түбән генә башыбызны иеп, балаларыбыз өчен рәхмәт әйтәбез. Без улыбызга саулык, бәхет, шатлык, уңышлар телибез. Улым, бик югары баскычларны үрләргә, яуларга язсын. Юлларыңда үзең сыман чиста, саф күңелле бәндәләр генә юлдаш булсын. Апа-абыйларың өзелеп тора. Без әтиең белән синең белән горурланабыз. Син безнең ышаныч, бәхетле бул балабыз. Улыбызга 15 тулды. Бу егетеңдә үзе. Уйлап кына, үлчәп кенә әйтелә аның сүзе. Дусларына нык таяныш, якыннарына шатлык. Улыбыз, син гаиләбездә иң олы булган байлык. Яннарыңда булмасак та, бүген туган көнеңдә үпкәләмә алтыныбыз, имин уссын төнеңдә. Киләчәгең матур булсын, фәрештәләр сакласын. Әби-әни догасыннан бер дә улым калмасын. Ата-ана өчен бала, газизлардан газиз ул. Син дә балам, безнең өчен бик кадерле, татлы ул. Язның иң матур көнендә туган тәүге җимеш син. Безнең иң изге теләкләр бер укчынга ирешсен. Сау-сәламәт булып шулай яшәргә язсын Ходай. Бар яктан да зур уңышлар юлдаш булсыннар сиңа. Тәвәккәл һәм кыю булып, иреш бар максатыңа. Тырыш булсаң, насып булыр уңышның барысы да. Дәвәниең, апаларың, сеңелең, әти-әниең әйтәбез сине яратып, бик-бик бәхетле бул диеп. Әзәкаем, син минем ышанычлы, бар заттан да саклаучы өлкән канатым дип дәвам итә хатны Азалия. Мин синнән гел үрнәк алып яшим. Әти-әниемә әле ярый сине миңа бүләк иткәннәр дип рәхмәт укыйм. Алда да бер-беребезгә таяныш, терәк булып гомер итик. Мин сине бик яратам. Иң кадерле әзәкаем, килде синең бәйрәмең. Шуңа сайлап куйдым әле махсус теләк бәйләмен. Абый белән сеңел өчен юк якынрак кеше. Гөрләп торсын киләчәктә абыемның бар эше. Кадерле Илназ, әти-әниең һәм сеңелеңнең бар теләкләре дә чынга ашсын. Яшьлек таңында килгән 15 яшьлек гүзәл туган көнең котлы булсын. Бәхетле бул, алдагы җыр синең өчен яңгырый. Син шатлыкның үзе төсөлө, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлым. Мин ышанам
бәхетің өз қолыңда, улықайым өзің қара. Улықайым, улым менің, бәхетке ең болсын деймін. Яқты болыр, барыр юлым, мені шанам сеңа улым. Улықайым, улым менің, бәхетке ең болсын деймін. Яқты болыр, барыр юлым, мені шанам сеңа улым. Сиңа деген жырымдыр бұл, сөзлерімді ешіт зинһар. Бұл йөрәгім мәңгі шулай, сен деп дей бәр, сен деп дей